Саба дулкыннары телевидениесендә Җырлы бүләк дип исемләнгән музыкаль тапшыруыбызны башлыйбыз. Сабабаш авылында туып үскән, бүгенге көндә Байлар Сабасында гомер итүче газиз әниебез Рәкыя Рәхимҗан кызы Таһированы 65 яшьлек күркәм юбилее белән тәбрик итәбез. Дөньядагы иң кадерле кешебез, әниебез. Син безнең таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, яшәү өлгебез. Авырлыкларны зур сабырлык белән җиңәргә, тормышта сынмаска, сыгылмаска, кешеләрне һәм тормышны яратырга өйрәттең син безне. Гаилә дигән патшалыкның алиһәсе булып, барыбызга юл күрсәтеп яшәвең, тормышыбызны нурлый. Барлык кылган изгелекләреңә, ярдәмнәреңә, бөтен гомереңне балаларым, оныкларым, туганнарым дип өзелеп яшәгәнең өчен тирән рәхмәтлебез. Син үзеңнең күңел җылысын һәркемгә дә җиткерәсең, төпле киңәшләрең белән ярдәм итәсең. Кунакчыл йортыбызда һәрвакыт тәмле ризыклар әзерләп, мул табын белән кем генә килсә дә елмаеп каршылап, ихтирам күрсәтеп, озатып каласың. Йортыбызның нуры, тормышыбызның терәге, таянычы булып, озак еллар бергә-бергә яшәргә язсын. Саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы белән балаларыңның һәм оныкларыңның игелеген күреп, озак яшәргә насыйп булсын сиңа. Сөйкемле карашың кояшка тиң, бар тормышны нурга күмәсең, бу дөньяның барлык хикмәтләрен бары тик син генә беләсең. Рәхмәт, әни, бу дөньяда булганың өчен рәхмәт, безне саклап, яклап торган кулларың өчен рәхмәт. Ходай сиңа озын гомер, гомерлек шатлык бирсен, кайгы-хәсрәтсез тормыш, бәхетле картлык бирсен. Котлы булсын, әни, туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле, яныбызда син булганда гына табып була олы бәхетне. Тормыш юлың һәрчак балкып торсын, ягымлы, шат булсын күңелең, озын гомер, сәламәтлек белән, бәхет, шатлыкта үтсен гомерең. Иң изге теләкләр белән улың Илдар, кызың Илсөяр, киленең Венера, киявең Дамир, оныкларың, кодагыең һәм барлык туганнарыгыз кушыла әлеге теләкләргә. Саба дулкыннары телерадиокомпаниясенең иҗат төркеме дә сезне ихлас йөрәктән тәбрик итә. Озын гомер һәм уңышлар телибез сезгә! Гомер дилбегәсен төймәләрен бер-бер артлы алга тартамын. Җиләк кебек чагым яшьлегемне, җәйләремне инде озатамын. Дилбегәсен тарта-тарта, узганнарны сизми калсам да, сөюеңне саклыйм йөрәгемдә, күзләремә кереп барсам да. Тиз дә үтә инде гомеркәйләр, кай арада узган язларым. Гомер йомгакларын сүтә-сүтә, көзләремә кереп барамын. Гомер дилбегәсен тарта-тарта, Хөрмәтле телевизор караучылар, Җырлы бүләк тапшыруы ахырына якынлашты. Киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.